белән серләшәм, миграч кылам күк йөзенә, тыганда тынычланам, йөрәгемдә ихластан мөнәҗәт туа догам, Аллама мөрәҗәгать итәм тән җаным белән. Мөнәҗәт моңы, йөрәк тойгысы, мөнәҗәт сүзе, җан сөйләшүе, Аллама мөрәҗәгать, һәр җырланган мөнәҗәт, йөрәгемнән йөрәкләргә үтеп керсен насихәт. Аллама мөрәҗәгать, һәр җырланган мөнәҗәт, йөрәгемнән йөрәкләргә үтеп керсен. Әйтегезче тагын кемгә ачы була күңелеңне, бер Аллаһ аңлый җанымның омтылыш эзләнүен. Галәмнәр хәкименә, кыямәт патшасына, туры юлдан адаштырма, үтенеп башны мөнәҗәт моңы, йөрәк тойгысы, мөнәҗәт сүзе, җан сөйләшүе, Аллама мөрәҗәгать, һәр җырланган мөнәҗәт, йөрәгемнән йөрәкләргә үтеп керсен насихәт. Аллама мөрәҗәгать, һәр җырланган мөнәҗәт, йөрәгемнән йөрәкләргә үтеп керсен. Галәмнәр хәкименә, кыямәт патшасына, туры юлдан адаштырма, үтенеп башны иям. Галәмнәр хәкименә, кыямәт патшасына, туры юлдан адаштырма, үтенеп башны иям. Туры юлдан адаштырма, үтенеп башны